Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Һәр берегезгә Аллаһы Тәгаләнең сәламе, рахмәте ва бәрәкәте булсын. Зикрләр өйрәнүне дәвам итәбез. لا إله إلا الله الحليم الحكيم سبحان رب السماوات السبع ورب العرش العظيم لا إله إلا أنت عز جارك وجل ثناؤك. Ушбу зикернең тәрҗемәсе: Халим ва Хаким булган Аллаһтан башка илаһ юк. Җиде күкнең һәм бөек тәхетнең иясе, Раббыма тәсбих әйтәм, синнән башка илаһ юк. Ялварулар һәм мактаулар сиңа гына. Һәм тагын бер тапкыр гарәпчәсен әйтәбез. Ла илаһа иллаллаһул халимул хаким. Субхана раббис самавати саб'i ва раббил аршил азим. Ла илаһа илля анта азза джарука ва джалла санаук. Һәр вакыт сезнең белән зикердә булык. Аллаһы Тәгаләне һәр вакыт искә алыйк. Коръәни Кәримдә әйтелә: "Әла би зикриллаһи татмаиннул кулуб." Әллә мине искә алып, сезнең йөрәкләрегез тынычланмыймы ди Аллаһ Тәгалә безгә сорау белән әйтә. Әлбәттә тынычлана. Зикр итеп күңелебезгә килә рәхәтлек һәм тынычлык. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.